Эстафетаны үз кулларыма алам, дуслар, һәм инде чын күңелдән котлау сүзләре җиткезәсем килә кадерле безнең ветераннарыбыз өчен. Бүген чыннан да зур вакыйга безнең милләтебез өчен, безнең халкыбыз өчен, безнең балаларыбыз өчен. Чөнки без 70 ел элек менә шушы тынычлык көненә җиңү яулап алган кешеләр. Бүген без шушы кадерле ветераннарыбызга рәхмәт сүзләрен белдерәсебез килә. Сәламәт булсыннар, озын гомерле булсыннар, шушы матур дөньяларны күреп, сокланып һәм инде сөенеп яшәсеннәр иде. Чөнки алар моңа лаеклы. Алар безгә шушы тынычлыкны бүләк иттеләр. Һәм без аларның шушы булган, кылган җиңүләренә олы рәхмәтләребезне белдереп, бүген рәхмәт сүзләребезне чын күңелдән җиткезеп, баш иябез алар алдында. Хөрмәтле ветераннарыбыз, рәхмәт сезгә, безгә тынычлык бүләк иткәнегез өчен.